Ол флешмобны оештыру инде безнең беренчедән җитәкчебез Мансур Зиннур Ярмиевның үзенең шәхси идеясы. Аны инде без бөтенебез дә, артистларыбыз да бик каты куәтләдек. Чөнки бу бик кызыклы әйбер. Беренчедән, икенчедән инде безнең менә бүгенге көннәрдә бик шатлыклы көннәрне кичерәбез. Ник дигәндә, ниһаять без үзебезнең бинабыз булды, үзебезнең сәхнәбез. Бу беренче раттан артистларыбыз өчен, иҗат төркемебез өчен бик зур вакыйга инде. Әлбәттә безнең өчен дә зур куаныч. Чөнки моңанчы бит инде билгеле булганча, безнең үзебезнең төп сәхнәбез юк иде. Шуңа күрә күчмә спектакльләр белән дә йөрергә мәҗбүр идек нигездә. Инде менә хәзер куанып бетә алмыйбыз. Үзебезнең сәхнәбез, үзебезнең бинабыз бар. Аллага шөкер, күчендек, эшли башладык. Тиздән аның тантаналы ачылышы көтелә. Президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнашында. Менә безнең инде бу уңайдан яңа премьераларыбыз да бар. Шуңарга да чакырабыз үзебезнең тамашачыларны. Инде репертуар планыбыз бөтенләй башкача, яңача дип әйтик инде. Чөнки без әкият бинасында утырганда үзебезнең спектакльләрне теләгән вакытта күрсәтә алмыйдык. Инде хәзер монда без үзебезнең спектакльләрне инде тулы ай буенча күрсәтә башлаячакбыз. Шуңа күрә дә инде моны рәхим итегез, хөрмәтле, кадерле тамашачыларыбыз дип әйтәсе килә. Без инде менә шушы үзебезнең күңелле вакыйгабыз, төп вакыйгабыз белән үзебезнең казанлыларны, калабыз кунакларын таныштырмакчы булабыз. Аларны менә шушы үзебезнең театрыбызга чакырып, аларга үзебезнең якындагы планнарыбыз белән уртаклашмакчы булабыз. Биредә инде безнең артистларыбыз үзебезнең спектакльдәге сәхнә киемнәре белән, төрле такмаклар белән, җырлар белән аларны менә шундый күңелле чакыру оештырачаклар үзебезнең тамашачыларны. Яңа бинада премьера качан булачак? Көне әлбәттә билгеле, безнең 27 көнне инде була Супер кияү дигән спектакль. Ансы премьера дип әйтергә була инде. Ул күрсәтелеп килде моңанчы. Ләкин инде тулы күләмдә күрсәтелде дип әйтә алмыйбыз, чөнки үзебезнең бина булмау сәбәпле, үзебезнең сәхнә булмау сәбәпле без аны күп тапкыр күрсәтә алмадык. Инде 28-29 көнне безнең инде мәхәббәт күгәрченнәре дигән яңа премьерабыз. Апрель ayında. Инде май аеннан башлап безнең инде һәр көнне спектакльләр китә. Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви скажу я с ума, чумачечая весна, и нам не до сна. Я иду по улице, словно чумачечи, от солнца шагнуть хмурится, я натяну очечи. А в стеклах отражаются девочки-конфетки, за наглость не сочтите, угостите шоколадкой. Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви скажу я с ума, чумачечая весна, и нам не до сна. Друзья, 26 апреля театр имени Габдуллы Каримова открывает новое здание. Добро пожаловать! А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Новое здание! Добро пожаловать! Tuğan yak, jir jireklere pişken şak tuğan
чтоб не жмуриться, я надену очечки. На стеклах отражаются девочки, конфетки, за наглость не сочтите. Угостите шоколад пришла и оторвала голову нам. Сумасшедшая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума. Сумасшедшая весна, чем не до сна. Руслан, егерме алтыншы апрель. Абдулла Кариев театры, яма бинасы баша. Куда? В какую? Вот в эту? Первую? Добрый день, друзья! 26 апреля театр имени Габдуллы Кариева открывает новое здание. Добро пожаловать! Апрель! Абдулла Кариев театр! Яна бинасы ноша! Рахими чем бродить друзья по белу свету? Целуются, дружат, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые
Кабдулы Карима открывает новое здание. Добро пожаловать! Абдулла Кариев театры яңа бинасын ача. Рәхим итегез! Особо отражаются девочки конфетки. За наглость не сочтите, угостите Шоколадные друзья! Dostlar, 26 aprel Abdullah Kariyev teatrı яңа бинасын ача. Рәхим итегез! Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а потом по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день, почему это веселые такие. Я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Руслан, егерне 6 апрель. Егерме 6 апрель күні Абдулла Кариев театры өзінің яңа бинасын ашып жіберді. Президент келе, сен де кел. Петербург урамы 55. Рәхим итегез келеміз. Шешек алып килә яз, шешек алып килә яз. Кыш китерсә кыш бабай, шешек алып килә яз. Ничего на свете лучше нету. Дороги дороги, семья, любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Друзья, 26 апреля театр имени Габдуллы Кариева открывает новое здание. Добро пожаловать! Петербургская 55. Давайте. Әйдә, әйдә, сандуғаш, үтәсен күләрімді. Сигіні ауыяласын менің яш жүрегімді. Әйдә, әйдә, сандуғаш, үтәсен күләрімді. Театр имени Габдуллы Кариева открывает новое здание. Добро пожаловать! Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума, чумачечая весна, чумачечая. На улице словно чумачечи, от солнца чтоб не жулится, я надела чечечи. Девочки конфетки, за наглость не сочтите, шоколадка. Шоколадкой оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. 26 апреля театр имени Габдуллы Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы